Беренче тапкыр Казан дәүләт консерваториясенә инде музыка факультетын тәмамлап укырга кергәч, беренче курста мине Улакта төзүчеләр сараена без Рөстәм Маликов алып китте мине. Айдар, әйдә барабыз, Илһам абыйның концерты, ул Илһам абый белән таныш. Чөнки ул миннән бер курс алдарак, ул инде нирәк, артистлар арасында кайнаган кеше. Һәм шунда Илһам абыйның, хәтерлим, без килеп кердек грим бүлмәсенә. Беләм, менә хәзерге вакытта да минем грим бүлмәмә концерт алдыннан кемнәрдер килеп керсә, ул бик зур минем өчен шундый кыенлыклар тудыра, чөнки мин яшим инде сәхнә тормышы белән. Ә монда Илһам абый, әмма Илһам абый шул кадәр якты чырай белән каршы алды безне. Менә шуңа аптырыйм. Шуннан соң инде матур итеп сөйләште. Бу кем дип сорады Рөстәмнән. Рөстәм әйтте, менә укый консерваториядә, булачак җырчы, баянда да уйный әле ул дип. Илһам абый белән беренче очрашу ул вакытта Илһам абый инде миңа шул студентка караган кеберәк карады да, әмма шул кадәр мин нәрсәгә игътибар иттем, ул шул кадәр җентек Дип әзерләнәдер иде сәхнәгә чыгарга. Анда грим да салынган, анда чәчләр дә матур итеп таралган, өстә матур сәхнә киеме. Бигрәк тә минем күңелемә кереп калган аның сары Европа ниендә стилендә тегелгән костюмы. Менә Илһам абый шул шул вакытта бу менә ул инде бу хәзер әйтәм мин 76-да бетерде, бу 81-82 еллар. Менә бу бик җылы очрашу булган. И шунда инде без Рөстәм белән кайтканда, кара нинди гади, гади кеше. Нинди гадилек, бөек кеше бит. Менә бөеклеге аның бөеклеге сизелеп торадыр. Безнең белән аралашудан да. Һәм нәрсә әйтәсем килә, менә бу минем инде күзәтеп баруым, менә шушындый шәхесләр, бөек шәхесләр, алар искиткеч гади була. Ул бер вакытта да синең алдыңда үзенең синнән әллә нинди югарылыкта торганлыгын күрсәтми, киресенчә, ул нәкъ синең калакчаңнан сине үз итеп, сине ихтирам итеп. Менә шушы әйбер, мин Илһам айдан гомер буена шушыны тоеп яшәдем һәм 50 яшемдә Галиәсгар Камал театрында узган юбилей кичәмдә Илһам абый сәхнәгә менеп, миңа карата булган сүзләрен әйткәч, мин җыгылып китә яздым. Ә ул минем турыда бөтенләй икенче төрле фикердә икән. Менә хәтта мин аны менә шушы китабыма юлын белгән арымас дигән үземнең бөтен тумышымнан хәзерге көнемә кадәр язылган менә шушы без аны Глина Гыймадова дигән журналист кыз белән эшләдек Ватаным Татарстаннан. Менә искиткеч матур китап килеп чыкты һәм шунда аерым мин Илһам абый турында истәлекләре белән бүлештем. Һәм менә шушы истәлекләрендә Илһам абыйның минем турында әйткән сүзләрен Айдар үзе уйлап чыгарган дип әйтмәсеннәр өчен, менә кара әле, Айдар Фәйзрахманов фәлән, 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 фәлән Илһам абыйның кулъязмасын бирде. Минем турында менә шулай итеп язып биргән ул. Монда мин әйтмим нәрсәләр әйткәнен, әгәр дә инде Айдар абый турында нәрсә әйтте икән Илһам абый дип кызыксынсагыз, менә шушы китап безнең Татарстаныбызның бөтен библиотекаларында бар. Ул юлын белгән арымас дип атала. Керәсез, Аласыз да Илһам абыйның истәлекләрен, Илһам абыйның минем турыда нәрсә дип әйткәнен укып аласыз. Менә монда аның кул язмасыннан Илһам абый турында сөйлисе истәлекләрем бик күп, алар бик матур. Чөнки ара ерагая барган саен менә бу истәлекләр күңелгә якынрак була баралар.